ышкан, элге ышкан, яраткан береу була. Яратышып кавышкандар, паракыштай матур итеп яшап өмүрдө руда. Акыштар парлап таяна, аудан тулкындарына, шул кыштардай пар булалган, мәңге торы яр булалган, сак минең юлдарыма, сак минең юлдарыма. Каури каурай, паракыш едгенде, ядына шаккыштар бәхетен, шул каштарның мөхәббәтен, юрагын инеп эдгән, юрагын икеп эдгән. Kavuştırağın, yatmışlar yalışmağın, bir akışqa, bir akış deyip, Hıday telegeni bulğan, yollar aymılışmağın. Akışlar parlap dayana, Hıdını tulqındarında, şul kaşıtarday par bulalğan, мәңге торы яр булалган, сак минең юлдарыма, сак минең юлдарыма. Каури каурай, паракыш едгенде, ядына шаккыштар бәхетен, шул каштарның мөхәббәтен, юрагын инеп эдгән, юрагын икеп эдгән. Akışlar yede hıdarda, başların başqa alıp, İlteheyini ömerde, qartlıqqa yaşlıkta birgen, vaqdellerinde qalıp. Akışlar par bulalğan, мәңге торы яр булалğan, сак минең юлдарыма, сак минең юлдарыма. Каури каурай, паракыш едгенде, yadıma şakkıштар бәхетен, шул каштарның мөхәббәтен, юрагын инеп эдгән, юрагын икеп